Мгм. Ага. Ha, эфирға шықты. Эфирға шықты ақырсы енді. Так, барда Ага. Әмиет тоғыш. Так. Зинһар кемнәр хәзерге вакытта трансляцияны карый, әйтә алмассызмы икән, тавыш бармы? Тавыш ничек? Яхшы, тәртиптәшлек кебек. Инде хәерле кичләр, хөрмәтле безнең Совет Вики мәктәбе көз 2019 сессиясе катнашучылары. Хәерле кичләр барыгызга да. Эшләр Вики мәктәп эшләре сезнең уңышлы бара дип уйлыйм, дәресләрне карап барасыз дип. Чөнки безнең Әкренләп инде сезон менә үтте, сизелмичә дә генә ничә дәрес булды. Хәзер әкренләп ахырына таба якынлашып килә. Һәм карап алырга кирәк булыр безнең хәзерге вакытта программаны. Белеп торырга менә бу Совет Вики мәктәбе җиңел генә һаман безнең әле баннер тора. Шушы сылтама аркылы без үтә алабыз Совет Вики мәктәбенең гомуми битенә. Һәм аннан программа. Программа битенә һәм 2019-ның көзге сессиясе. Биттә безнең үзгәрешләр барлыкка килде. Игътибар иткән булсагыз, менә программа, видео дәресләр. Үзгәрешләр турында соңрак сөйләшербез. Программа, видео дәресләр. Инде беренче дәрес Тимерхан абзый Шәйхетдинов белән үтте 18 көнне. Фәрхәт абый Фаткуллин белән дәрес булды безнең. Шулай ук булды 21 көнне практик дәрес. Алина Вазнаедан Вики җыенты кыска гына 14 минутлык видео, хәтерләсәгез, мин WhatsApp'тагы төркемгә җибәргән идем. Шулай ук Семен Красоткиннан безнең кебек үк 19 яшьлек кенә, 19, ялгышмасам 20 яшь кенә егет, инде рус Вики хәбәрләренең, Вики новостиның администраторы булып эшли. Анда шактый гына яңалыклар яза. Һәм Екатерина Борисованың безнең Вики гид буенча дәрес калды һәм тагын бер практик дәрес. Бүгенне санамыйча инде булар. Безнең күп калмый. Әкренләп инде шанам караганнар эшләп барасыз дип эшләрне, чөнки мин узган дәрестә анонслаган идем, узган практик дәрестә анонслаган идем безнең Вики мәкаләләр буенча конкурсны. Без сезнең белән карап үттек, нинди инструментарийлар ярдәмендә эшләргә мөмкин. Һәм менә безнең таныклык алу өчен Вики мәктәптә үттек дигән. Хәтерләсәгез, мәктәпләр күбегез инде мәктәпләргә килгән хатлар буенча, теге социаль сетьләр аркылы буенча булганнардагы Вики мәктәптә укыды дигән таныклык алу өчен сезгә беренчедән барлык эшләрне хәзерләп барырга кирәк иде. Анда җибәрелгән барысында. Икенчедән, эшләргә кирәк була, язырга кирәк булачак кимендә бер мәкалә. Һәм без аны тикшерә алу өчен, әлбәттә, хәзер мин сорыйм сездән
хәзер уңайлы вакыт чыгуга WhatsApp'тагы төркемнәргә үзегезнең кулланучы исемегезне җибәрергә дөрес итеп, зинһар дөрес итеп, чөнки узган сезоннарда булды шундый хәл, кемдер анда мәсәлән исеме аның, минем исемне күрә аласыз, Википедиядагы минем никнейм Хабил Сәхәбиев, мәсәлән, мин нечкәлекне генә язмыйча җибәрәм икән үземнең никнеймны, әлбәттә инде минем никнеймны таба алмаячаклар, шулай карый алмаячаклар минем нинди мәкаләләр язганымны, шулай ук мине уйларлар иде актив булмаган кеше дип. Хәтта мин мәкаләләр язсам да, миңа таныклык бирмәсләр иде. Таныклык алу өчен җибәрегез зинһар, кирәк булачак безнең инде кулланучы исем әйткәнемчә. Аны WhatsApp'тагы төркемгә җибәрегез. Җибәрмәгәннәргә без соңрак инде шәхсән язып эзли башларбыз, ләкин мондый хәл булмаса, тизрәк бетсә, уңайлырак булыр иде. Шуннан соң, шулай ук бу араларда булды тагын бер яңалык, без Яшел Үзән районына Вики мәктәп катнашучылары белән истәлекле урыннары буенча йөреп уздык. Кемнәрдер инде мин язып без яздык, чакырдык, кемнәрдер бара алдылар, кемнәрдер бара алмадылар. Киләчәктә Вики сәфәрләрдә катнашырга сезне өндәп калыр идем. Хәзер без күчәбез сезнең белән конкурска. Нинди конкурс ул, ни өчен үткәрелә һәм нәрсә ул гомумән? Бу конкурс шушы ук биттә Вики көз 2019 битендә сез күрә аласыз, менә монда аскарак төшеп, Вики мәктәп катнашучылары өчен мәкаләләр һәм медиа файллар конкурсы. Сәләт Вики мәктәбе нәкъ менә сезнең өчен көз 2019 программасын тәмамлаучылар өчен конкурс. Конкурс катнашучылары була алалар Татар Википедиясы инде 8 сәгатьлек ул программасы катнашкан. Һәм конкурста ике төрле материаллар белән эшләргә мөмкин булачак. Аның берсе мәкаләләр язу, икенчесе дә булса ул медиа файллар. Медиа файллар ул фотографиялар инде гади генә әйткәндә. Йөкләп. Мөмкин мәкаләләргә килик. Мәкаләләр катнашучы тарафыннан башланырга тиеш. Монысы әлбәттә аңлашыла инде, моңарчы булмаган мәкалә язырга сез язган булырга тиеш. Мәкаләләр саны чикле түгел. Язасы килә икән, 2 мәкалә язасы килә икән, 3 мәкалә яза аласыз. Шулай ук бизәү кагыйдәләренә туры килергә тиеш. Аларның нәрсә икәненә шушы сылтама буенча кереп китеп карый аласыз. Мәкаләнең темасы ирекле. Без инде ниндидер бер чикле темалар куймыйбыз анда, менә шул гына темага языгыз дип. Кемгә нәрсә турында язу уңайлы? Әлбәттә инде үзегезнең гаилә турында анда үзем турында язам әле дип андый түгел, энциклопедик темага язырга. Һәм мәкаләләрдә чыганакларны билгеләргә кирәк булачак. Чыганаклар урнаштыру турында хәзер карап китәрбез сезнең белән. Һәм татар мәкаләләр әлбәттә инде Татар Википедиясында язылырга тиеш. Сезнең белән хәзер нәрсә карыйбыз? Ул чыганаклар урнаштыру. Мәсәлән, юккы дигән мәкаләгә күчик әле. Ничек чыганаклар урнаштырырга Татар Википедиясында? Без сезнең белән инде бер көн өйрәнгән үзгәртү дигән редактор һәм аскарак төшәбез. Менә безнең чыганаклар рус телендә. Менә монда карый аласыз. Күрәсез, аларның үзләренең форматы бар. Сез информацияны кайсыда булса китаптан алгансыз икән, аның авторы, чыганаклар дигән аерым бүлек төзеп, без бер көн өйрәндек инде шулай ук ничек бүлекләр төзергә. Китапның исеме, авторы, менә бу издательство, шәһәр, ел һәм битләр. Менә нәкъ шушындый форматта булырга тиеш. Менә күрәсез, башкалар да шулай. Авторлар, китапның исеме, монда шулай китапның исеме, шәһәр, издательство, ел һәм бу очракта инде бүлек кенә язылган.
Менә шундый форматта язырга кирәк булачак чыганакларны. Урнаштырырга мөмкин башка төрле чыганаклар. Мәсәлән, без карыйбыз ансын. Бу мәкаләдә чыганаклар безнең гомумән ике төрле була. Гомуми чыганаклар, менә ул аста язылган, ул саналып киткән китап форматында менә монда күрә аласыз. Светоний, Нейрон 9-нчы бүлек. Менә бу мондый чыганаклар булырга мөмкин. Һәм аларның менә бу навигацион әйбер була. Алып, ягъни мәсәлән, сез Нейрон Клавдий Цезарь Август Германик 15 декабрьдән 37 елның 9 июненә кадәр яшәгән, 68 ел. Кем белә моны? Бу дөрес микән, юк микән? Менә монда чыганак урнаштырылган. Бу информациянең каян алынганы, менә бер чыганагына басабыз. Светоний Нейрон 9 дигән китапта язылган. Без шул китапка нигезләнеп, менә шулай дип әйтә алабыз дигән сүз инде бу гомумән генә әйткәндә. Андый чыганакларны ничек урнаштырырга? Безнең өчен хәзер яңа булган редакторны ачабыз, Wikitextны үзгәртү. Һәм китәбез алга таба. Менә игътибар итсәгез, ref, менә бу ref дигән сылтамалар, менә бу яшел өлешен генә. Ref белән ике якка караган уклар һәм ref. Шуның белән башлана, ике якка караган сызык ref белән тәмамланган. Әйеме? Без бу refны каян ала алабыз? Менә ул аскарак төшсәк, кайда ул? Менә монда чыганаклар исемлекләр, менә бу ref дигән әйбер белән урнаштыра алабыз. Ничек моны эшләргә? Мәсәлән, аны бетереп торыйк. Менә күз алдына китерегез, сезнең менә шундый Нәрсәнең информация биргән? 15 декабрь 37 елдан 9 июнь 68 елга кадәр яшәгән, әйеме? Безгә хәзер урнаштырырга кирәк китапка, чыганакка сылтама. Без нәрсә эшлибез? Без куябыз менә бу ref дигән калыпны. Менә алар бастым дигәндә, алар менә шунда башта ук булган җиргә алар килеп урнаштылар үзләре. Һәм шулар арасына китапны тыртып куябыз. Менә шулай итеп бу китап үзгәрешләрне саклыйбыз. Бу китап автоматик рәвештә, менә мондый 1 дигән сылтама, саннарны үзе шутлап чыгара, ул яктан автоматик, менә монда килеп урнаша. Монысы инде аңлашылгандыр дип уйлыйм. Әгәр дә аңлашылмаса, сораулар языгыз. Безнең сораулар белән кызганычка каршы активлык юк. Бу инде сез бөтен нәрсәне аңлаганга дип уйлыйбыздыр. Әгәр дә сораулар туа икән, зинһар сорауларыгызны бирегез. Без сезгә һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Хәзер күчәбез конкурсның калган икенче өлешенә. Кая китте ул? Көзге сессия 19. Беренчел менә бу таләпләр аңлашылгандыр дип уйлыйм. Медиа файлларга таләпләр. Медиа файллары катнашучы тарафыннан монда йөкләнә. Инде мин уйлыйм, сез карагансыздыр дип менә бу видеоны, Алина Вазнаяның Wikisклад яки Wiki җыентык дигән видеосын. Анда ул аңлаткан иде шулай ук ничек Wikискладка фотографиялар кертергә. Ул озын видео түгел, 14 минутлык кына, шулай да анда ачылып бирелгән барлык нечкәлекләр. Һәм менә монда йөкләнә дигән җиргә басабыз. Йөкләнә ул кем аңламый, загружается. Йөкләү, загружать, йөкләнә, загружается. Медиа файллар менә бу Wikimedia Commons. Видеоны караган булсагыз, сез инде монда кергәнсездер. Менә минем инде монда кирелгән, әгәр дә сезнең кирелмәгән, никә монда login дигән әйбер тора. Сез монда керәсез. Бу инглиз телендә, инглиз телен белгәннәргә җиңелрәк булыр дип уйлыйм. Upload дигән җиргә басасыз, ягъни фотографиялар кертү. Монда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк булачак? Рагыз.
media file select media files to share, яғни бөлішу үшін media файлны сайлагыз. Мен басам шул кнопкага. Сайлым bir фотографияны. Мәсәлән, ул булса менә монда нинди фотография бар, мен нинди икәнен белмим. Шулай да булса, аның белән эшләп карыйк. Дәвам итәргә. Безгә беренче эш итәргә кирәк. Файллар шәхсән сез ясалган, фотографиялар шәхсән сез ясаган булырга тиеш. This file is my own work. Менә бу Creative Commons. Әгәр дә сезгә шулай, минем инде монда күп файллар йөкләнгән үзе шулай тора. Әгәр дә сезгә сайлау чыга икән, менә монда бу урында сезгә сайлау чыгарга мөмкин. Сез Creative Commons, менә бу Creative Commons Attribution Share Alike 4.0 лицензиясе белән эшләргә кирәк булачак. Алга таба барабыз. Монда бернинди авыр әйберләр дә юк. Ул теге лицензияны аңлата инде, әле генә без баскан әйбер. Без ягъни бу фотографиялар белән бөтен халык куллана ала дигән әйбер белән ризалашабыз. Менә монда фотографияның исеме. Гадәттә фотографиядә исем кую белән авырлыклар тумаслар дип уйлыйм. Мәсәлән, Ходди Токташ һәйкәле. Минем фотографиядә ул түгел, ләкин мисал өчен язабыз. Ходди Токташ һәйкәле. Менә монда инглиз теле урынына без сайлыйбыз татар. Менә татарча. Һәм язабыз монда төп информация. Нинди һәйкәл бу? Каян килгән? Мәсәлән, Казан шәһәрендәге Ходди Токташ һәйкәле. Бу булды. Монда инде шулай ук татар теленә күчерәбез. Монда шулай ук монда тулы информация. Ягъни шул елда, мәсәлән, 1990 елда салынган һәйкәл. 1990 елда һәйкәл. Авторы мәсәлән. Һәм башкалар. Шулай дип, монда тулы информация. Беренчесе ул кыскача информация, төп информация кирәк булган. Икенчесе узун информация. Киңәйтелгән. Ләкин менә бу киңәйтелгән информацияны тутырмыйча сез алга таба дәвам итә алмыйсыз. Төп информация ул optional, менә монда күрсәгез, дополнительный бер кебегрәк, өстәмә бер кебегрәк булып барса, менә монда сез тутырмыйча бу эшне алга таба дәвам итә алмыйсыз. Кайсы датада сез ясагансыз бу фотографияны? Мәсәлән, 5 декабрь көнне. Һәм категория. Игътибар. Менә бу моментка хәзер. Media file, менә карагыз, media file. Менә без инде фотографияларны керткәндә әйттем сезгә. Media файлар йөкләүченең үзе тарафыннан ясалган булырга тиеш, ягъни сез үзегез төшергән фотографиялар булырга тиеш. Фотографиялар саны, media файлар саны чикләнмәгән. Анда 100-не керсәгез дә була, 200-не керсәгез дә була. Алар менә нәрсә булалар media файлар? Ул бит инде теләсә нәрсә төшереп кертеп булмый. Мәсәлән, анда стакан торадыр иде. Мин стаканны төшердем дә кеттем. Ул беркемгә кирәк булмаган әйберләр. Безгә мөмкин монда истәлекле урыннар. Ягъни мәсәлән, истәлекле урыннарында кемдер тарихи шәхес яшәгән, монда һәм башкалар. Тарихи объектлар, һәйкәлләр, музейлар, торак пунктларга игътибар итүгезне сорар идем. Мәсәлән, үзегезнең авылыгызны төшердегез дә, үзегезнең гомуми фото инде, мәсәлән, ерактан сезнең авылның фотосы. Ул шулай ук бара. Республика күләм сәнәгать объектлары, ул промышленный центрлар, мәсәлән, анда килдегез бер зур завод яныннан да газ эшкәртә хәзер. Оргсинтез заводына шундый республика күләм, мәсәлән, зур завод килдегез, фотографияга төшердегез һәм дәвам итте.
Менә шундый фотографиялар булырга мөмкин. Аларга категория урнаштырырга кирәк. Менә моны копипастталап алабыз дагы. Менә бу категорияларны урнаштыру мәҗбүри булырга тиеш. Карагыз, әгәр дә бу эшләнми икән, сез керткән фотографияларны без таба алмаячакбыз, шуңа күрә аларга инде әлбәттә билге дә куеп булмаячак. Менә күрәсезме, куюга ул анда чыга. Менә андый категория бар. Һәм булды. Кайда инде без? Һәм. Так. Skip this. Так, нигә бу? Ага, монда. Так, ул файл белән яңгыш ул ябышкан бетереп аттым. Аңлагансыздыр. Менә шул категорияны куясыз да алга таба барасыз. Анда бер пункт барлыкка килә. Media файлар дигән. Аны skip this-ка басасыз да булды. Сезнең фотография чыгачак һәм сезнең фотография дөрес урынга барганмы юкмы икәнен ничек тикшереп карап була. Ягъни конкурста катнашу өчен эләккәнме ул. Менә монда поискка без кертәбез башта категория сүзен. Инглиз телендә категория 2 нокта һәм менә бу категорияны эзлибез. Менә бу бит чыга. Менә күрәсезме, менә монда бит бар бу. Менә шу бит чыгачак һәм бу биттә сез керткән фотография булырга тиеш. Әгәр ул монда юк икән, димәк сез нәрсәдер дөрес эшләмәгәнсез, яңадан эшләп карарга кирәк булачак. Монысы аңлашылгандыр дип уйлыйм. Менә бу медиа файлларга таләпләр. Кагыйдәләр. Конкурста катнашучының беренче көне конкурсның беренче көне инде без игълан иттек. Тиз арада шуңа күрә конкурста катнашу өчен зинһар үзегезнең исемнәрегезне җибәрсәгез иде. Һәм без шул вакыттан конкурсны җыеп бетерүгә бөтен барлык кешене без конкурска игълан итәбез. Бу шушы атнада яки киләсе атна башында инде эшләнеп бетер дип уйлыйм. Һәм конкурска старт бирербез. Әлегә әзерли торсагыз була. Бәяләү тәртибе. Монда инде казыйлар турында информацияны медиа файлны аерым билгеләйләр һәм нәрсә турында әйтәсе килә, тагын менә монда критерийлар. Булар инде гади, монысын үзегез аңларсыз дип уйлыйм. Сумма рәвештә 38 балл җыеп була мәкаләгә. Медиа файлга ул инде әлбәттә җиңелрәк, тизрәк эшләнә, шуңа күрә аңа 10 гына балл. Сез бер мәкалә яза аласыз, яхшы гына, яки 4 фотография. Менә монда тоже критерийларны карап чыксагыз яхшы. Менә бу лицензия өчен балл куела. Татар телендә без әле генә тутырдык мәгълүмат менә шулар. Башка телдә анда add language дигән җирдә яңа тел өстәп була. Инглиз телендә яки рус телендә яки тагын башка телләр өстисез икән, һәр тел өчен тагын 3 балл куелып барачак. Шулай ук HD сыйфатына да ким булмаса шулай ук 2 балл өстәлә. Монысы инде әзрәк зуррак. Авторлык хукукларын бозмый, әлбәттә сез үзегез язарга тиеш мәкаләне, анда каяндыр копипастлап алып кына түгел. Менә бу калыплар булырга тиеш түгел анда. Кисәтүче калыплар мәсәлән дә менә аларны шаяп китеп карый аласыз. Кереш бүлеге булырга тиеш мәкаләнең. Энциклопедик стильдә язылырга тиеш, анда ниндидер теге хисләнеп публицистик стильдә язылган әйберләр булырга тиеш түгел. Минем матур авылым, борынгы заманнардан анда яхшы кешеләр яшәгән дип андый сүзләр булса, әлбәттә ул энциклопедик мәкалә түгел, ул сочинение, мәктәптәге гади сочинение.
Мәкалә тиешле төркемнәргә кертелгән. Төркемнәргә кертү турында менә хәзер карап үтәрбез сезнең белән. Чыганаклар әлбәттә өстәлгән. Шулай ук карагыз дигән анда бүлек. Менә без хәзер нигә барыйм әле 5 викиләштерелгән, ягъни зәңгәр белән мондый зәңгәр сылтамалар без бер көн инде урнаштырырга өйрәндек бер мәкаләдән икенче мәкаләгә. Алар куелган. Аңа шулай ук рәсем белән сурәтләнгән, ягъни рәсемнәр куярга һәм рәсемнәр куярга өйрәнербез хәзер. Үзегез куйган рәсемнәр булса бигрәк әйбәт. Навигацион калыплар әнә без әле генә күрсәттек бит, реф дигән калып, ягъни бер саны чыганда, мәсәлән, шул бер санына басасың да аска сылтаманың үзенә илтеп ата. Мәкаләдәге мәгълүмат тирәнлеге, шулай ук ул 5 балл белән бәяләнә, игътибар итсәгез. 5 балл белән безнең үзегез менә балларны кайда күп җыеп була, әгәрдәген әдәби стильдә язылган икән, әгәрдәген сурәтләү, фотографиясез үзегез керткән фотография икән. Шулай ук мәкаләдәге мәгълүмат күләме һәм тирәнлеге һәм татар теле сыйфаты әлбәттә. Булар иң югары бәяләнүче баллар. Һәм хәзер безгә кирәк карарга 5-нче, 7-нче һәм 9-нчы пунктлар. Беренчедән башлыйк, тиешле төркемнәргә кертелгән. Менә мин хәзер ачыйм әле Википедияны. Һәм үзгәртү. Нәрсә ул безнең төркемнәр? Менә иң аска төшсәгез, нерв системасы физиологиясе, йокы, сомнология дигән төркемнәр бар безнең монда. Ягъни мәкаләләрне аерым-аерым бер темага булган мәкаләләрне ниндидер бер төркемләргә төркемнәргә кертергә мөмкин мәкаләләрне. Уңайлырак булсын өчен дә аларны эзләргә. Менә монда китеп карыйк әле. Менә монда төркемләү турында язылган тулып, системасы так. Менә монда төркемнәр буенча китсәк, без барлык төркемнәргә барып чыга алабыз дип уйлыйм. Адашлар исемләре, фән, технология, хронологик исемнәр, туганнар исемнәре. Менә шундый төрле берләштерелгән темадагы безнең категориялар булырга мөмкин. Аларны ничек үстәргә? Менә күрәсез, монда инде берничә әйбер өстәлгән. Әгәрдәген тагын өстисебез килә икән, мәсәлән, сәламәтлек дигән. Сәламәтлек. Менә андый төркем бар инде. Үзгәрешләрне саклыйбыз. Ягъни без менә шул сәламәтлек дигән, хәзер төзәтмәләрне бастырабыз. Үзгәрешләрне саклыйбыз. Аска басып карасак, без хәзер яңа сәламәтлек дигән бүлеккә төркемгә килеп чыга алабыз. Мәсәлән, менә күрәсез, анда мәкалә төркемчәләр бар. Менә андагы 5
Биткә сылтама бөтен дөнья сәламәтлек көне һәм башкалар. Бу бүлектәге башка мәкаләләргә дә барып чыгарабыз. Димәк, төркемне дөрес урнаштырган ук. Һәм икенче төрле моны эшләп була. Ул шулай ук Викитекстны үзгәртү дигән юл аша. Сез мәкаләне иң аскы җиренә төшәсез дә, шундый, мәсәлән, булмады. Сәламәтлек дигән төркем өстисебез килә. Күреп торасыз, менә монда төркемнәр 2 квадрат җәядән башлана. 2 квадрат җәя язабыз, төркем дип язабыз. Төркем 2 нокта сәламәт. Һәм ябыла. Менә шундый шулай итеп өсти алабыз без, иң аска төшеп, үзгәрешләрне саклыйбыз. Ягъни болай итеп тәген безнең сәламәтлек дигән пункт, сәламәтлек дигән төркем барлыкка килә. Һәм безгә кирәк тагын карарга, шулай ук карагыз дигән бүлек. Ул бүлектә сез урнаштыра аласыз менә шундый ысул белән. Шулай ук карагыз, ул гомумән нәрсә? Шушындый охшаш тематикага булган башка мәкаләләр. Мәсәлән, спорт турында, футбол турында берәр мәкалә яздыгыз икән, мәсәлән, Криштиану Роналду турында сез языгыз ди мәкалә. Һәм шулай ук карагыз дигән бүлеккә сез әлбәттә өсти аласыз. Мессины сез әлбәттә өсти аласыз. Футбол дигән тематиканы гомуми, шулай ук карагыз дигән җиргә сез өсти аласыз башка футболистлар исеменнән дә һәм башкалар. Ул ягъни охшаш тематика. Ул менә шундый тамгалы исемлек белән билгеләнә. Без инде әлбәттә буларны карап үттек сезнең белән. Ягъни шулай ук карагыз, кома биология, йокы темасына тагын нәрсә була ала? Кома биология. Мәсәлән, монда бүлек бар, хайваннар йокысы дигән. Шулай ук карагыз хайваннар дигән мәкаләне. Инде ничек сылтама өстәргә икән без сезнең белән өйрәндек. Менә безнең инде шулай ук карагыз дигән бүлектә дәген барлыкка килде әйберләр. Үзгәрешләрне саклыйбыз. Карыйбыз, безнең барлыкка килде хайваннар дигән мәкаләгә сылтама. Шулай ук 9нчы пункт булып тора безнең. Мәкалә кимендә бер рәсем белән сурәтләнгән. Рәсем белән сурәтләү турында. Хәзер мисалда күрсәтә алабыз. Иннополис, без инде сез белгәнчә күптән түгел Вики мәктәп катнашучылары, элекке сезон катнашучылары белән барып килдек Иннополиска Вики сәфәргә. Һәм монда менә Иннополиска Вики сәфәрдән фотографияларны, мәсәлән, без кертә алабыз. Да кыска гына мәкалә, әле ул эшләү өстендә. Һәм так. Wikimedia Commons. Мин керәм үзем керткән фотографиялар җиренә, сез шулай ук үзегез керткән фотографиялар башка әйбердән эзли аласыз. Мәсәлән, Innopolis менә бу файл. Менә таптыгыз файл, шулай ук эзләп табырга мөмкин аны, мәсәлән, монда файл исемен эзләп use this file.
Bu file URL'ni siz kopirovать etib olamiz da ham o'rnashtiramiz maqolani. Ezgimiz qarab tushamiz. Mana bu shamaxat ustida belgilaganlar, ular barisidan atigi qirida e'tibor etgan bo'lsangiz, Innopolis hamda atigi aning telefon pochtasi u shunday tablitsa formatidag'roq bo'lgan edi. Biz masalan geografiya degan bo'lakka o'rnashtirasiz keldi fotografiya. Biz narsa ishlaymiz? Shu oyoq 2 kvadrat J'ga g'ofu etigiz yolish ko'rsatgan use faylda bunda tugul, mana bunday shorda tugul, bizga kerak Wikipediyada qo'llanuv uchun mana bunday bir fayl degan image, ya'ni fotografiya, изображение, rasm degan mana bu image degan punktdan biz copy pastelab olamiz birni ham o'rnashtiramiz. Shunda shu ayttirib o'rnashtiramiz. Lekin mana bunda mana bu qora tus bilan yozilgan, zangar tus bilan yozilgan faylning o'zini anglatadi. Qora tus bilan yozilgan ul bizga ko'rsatdi. Bizga tag'in ustarga kerak mana bunday bir thumb ham 267 degan birlar. Ya'ni ishtaboriq. Bu bizning endi albatta razmerni ko'rsatadi. Mana shunday bo'linib turgan birlar bilan qo'yib, ham mana bu kvadrat J'lar ishindagisi bizning albatta anglatda mana tigi rasmda rasmda mana bu chiqqan birni, mana bu yozuvni qo'yamiz. Shunda ham yozamiz select u nima fotografiyalar select wiki maktabi aktivistlar, select wiki maktabi aktivistlari hozir select wiki Innopolisqa wiki safar vaqtida hozir bor narsani durust ushladim deb o'ylayman. O'zgarishlarni saqlab qaraylik hali. Fotografiya saqlandi, mana ko'ra olasiz. Select wiki maktabi aktivistlari Innopolisqa wiki safar vaqtida degan fotografiya bizning kelib chiqdi. Albatta bunda narsaga e'tibor etarish kerak. Tega mana bu thumb faylning o'zini albatta endi kirdik, topdik fayl. Wikimedia Commons'da use this faylga bosdik. Ostagi image yo'lidan mana shu aytib copy pastelab oldik. Uni bitga o'rnashtirdik, lekin mana bunday siziq bilan siziqdan so'ng thumb, tag'in siziq 267 piksel, tag'in siziq
Сәләт Вики мәктәбе активистлары. Монысы инде бу сызыктан соң менә бунда фотографиянең исемен кулланабыз һәм әлбәттә ябып куябыз әйберне. Калыпны. Шулай итеп безнең фотографиялар сакланачак. Хәзер тагын калган сораулар буенча тагын безнең узынчы пункт һәм бар нәрсә аңлашылгандыр дип уйлыйм. Менә сезгә кыскача гына курс узган практик дәрес белән берлектә менә шу ике практик дәресне берләштереп карасагыз, бу инде тулысынча сезгә Википедиядә мәкаләләр язарга дагы тулы әзерлек һәм шулай конкурста катнашырга дагы. Ләкин калган зинһар сорыйм калган дәресләрне карап барырга, алардагы эшләрне карарга. Чөнки алар шулай ук кирәк. Мәсәлән, инде Викискладка анда фотографиялар кертү. Мин кыскача гына әле генә күрсәттем. Алина Возная анда 14 минут буе шуны бик яхшылап тәфсилләп аңлата. Шулай ук Вики хәбәрләр, Вики хәбәрләргә яңалыклар язучыларны инде беләсез, 1 ел шунда Вики хәбәрләргә мәкалә язган кешеләргә журналист корочкасы бирелә. Журналист катыргысы, ягъни сез официаль булган мероприятиеларга, ниндидер булса җыеннарга журналист буларак йөри аласыз. Менә бу Семен Красоткин дәресендә аңлатыла. Екатерина Борисова Викигид гомумән нәрсә ул? Шуның турында белешербез. Һәм инде 12 көнне очрашканда мин уйлыйм барыгызның да никнеймнары Википедиядагы никнеймнары җыелып беткән булыр һәм мәкаләләр өстендә эш башланган булыр дип уйлыйм. Һәм беренчел эш безгә хәзер исемнәрне, кулланучы исемнәрен, менә бу никнеймнарны җыярга кирәк. Зинһар аларны WhatsAppка җибәрсәгез яхшы булыр иде. Һәм аннары соң конкурс башланып китә. Конкурсның даталары буенча соңрак тагын хәбәр бирербез. Һәм ахырда әлбәттә беренче 10 җиңүчене безнең призлар көтә. Бу сезонда шулкадәр күп кеше дип әйтмәсәм, сез бары 100гә якын, ягъни 100дән азрак. Шуңа күрә тырышканда, анда берничә генә мәкалә язганда да сезнең инде шушы 10 кеше исемлегенә керергә шанслар зур булачак. Призлар әлбәттә яхшы, призларны отарга сезнең шанс зур булачак. Шуңа күрә катнашырга дип калам һәм 12 декабрь көнне якынча шушы вакытта сәгать 6ларга кичке мин сезне чакырып калам. Кемнең килергә мөмкинлеге бар Сәләт йортына. Монда безнең практик дәрес үтәчәк. Сез сорауларыгызны шәхсән бирә аласыз. Кем килә ала, аларга килү инде әлбәттә мәҗбүри. Сорауларыгызны бирә аласыз шулай ук. Һәм шәхсән очрашу әлбәттә инде күпкә уңайлырак. Кемнәр килә алмый, кемнәр ерак районнардан, әлбәттә карагыз дәресләрне, күзәтеп барыгыз һәм киләсе очрашуларга кадәр.